Татар җәмәгатьчелеге зур югалту кичерде. Халкыбызның моңлы сандугашы, Татарстанның халык артисты Флюра Сөләйманова арабыздан мәңгелеккә китеп барды. Җырчыны соңгы юлга озатырга аның тугры тамашачылары, хезмәттәшләре, дуслары, туганнары җыелган иде. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Сөзе китте, жыры қалды. Казанның Мәрҗәни мәчете яныннан якыннары, иҗатташ дуслары, укучылары, яраткан тамашачысы Флюра Сөләйманованы соңгы юлга озатты. Исемнәрендә алды, Аллага шөкер. Бик күп жюриләрдә утырды, дөрес утырды. Ул бик исәп-хисапны ул мәсьәләдә сәнгать өлкәсендә уланы бик яхшы беләдер. Бәһа бирүләрне. Флюра апаның үзенә бәһәне халык бирде, халык биргән бәя мәңгелек. Biz aның белән дистәләрчә еллар Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә бергә эшләдек. Әле менә берсенә дип китим әле. Менә Кадым Назирович филармония директоры дип оештырды, филармониясендә Илһамият дигән клуб оештырды. Менә шунда бер ижауга бардык. Ижауга барганда сирәк була торган хәл. Әйтеп китим әле. Флюра Сөләйманова дигән ибет зал торып басты. Төн уртасында шалтыратып сорасаң да, җырның исемен кем язганын онытып җибәрсәң, сүзләрен яттан әйтә иде дип искә ала замандашлары. Гаҗәеп әйбәт кеше иде, киң күңелле кеше иде. Аның гомум безнең коллективтан ничә еллар эшләсә дә, беркем белән дә каты сүзгә дә килгәне булмагандыр. Әллә түземлелеге шулай, әллә кешелеклеге шулай, тыңлый белә иде, ярдәм итә белә иде. Аның иң беренче җырлары бездә туды иде. Bu tega yani җыры кайткач әле казак телендә иде Госман абый Әхмәтҗанов безнең белән эшләгән тәрҗемә иткән. Биргәнсең син миңа нурын таңнарны. Саф, чиста күңелле Флюра Сөләйманова гына әниемә җырын үзәкләргә үткәреп башкара иде дип искәртте соңгы юлга озату мәрәсемендә катнашкан Фирдүс Гыймалдинов. Без Флюра апаның якты истәлеген аңа тапшырмыйча сакларбыз. Татарстан телерадио компаниясе тәкъдиме белән Флюра апа Сөләйманова Илһам Шакиров исемендәге премиягә дә лаек булган иде. Зур рәхмәт, шул хәлле мине зурлап. Казакъстанның Казандагы баш консулы Ерлан Исхаков та җырчының туганнарының кайгысын уртаклашты. Дөреслектә Флюра апа Казакъстанның да халык җырчысы исеменә лаек. Флюра Сөләйманованы соңгы юлга озатырга килүчеләр аның нинди авырлыклар кичерүенә карамастан, кояш кебек гел елмаеп балкып торуын искә алды. Яратып, хөрмәт иттереп, менә мин яшь җырчыга караганда шундый мөнәсәбәттә без башладык эшебезне. Һәм шулай итеп гомер буе дәвам итеп, бүгенге көннәргә кадәр әле менә күптән түгел бер айлар чамасына да сөйләшеп торам да, Флюра апа әйтә, Искәндәр Симия бик кирәк, рәхмәт шалтыратып торды. Аңа инде башка шалтыратасы килсә дә шалтыратып булмый. Изге җомга көнне гүргә кергән Флюра ханымның рухына дога гына кыла алабыз. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.